Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алсу Нуриева, исәнмесез? Корлар ява башлагач, авыррак булды йөрергә, чөнки монда техника да үтәлми. Соңгы атнада җиргә күп кар ятты. Әлмәт урамнарын явым төшемнән чистарталармы? Татарстанның баш казые Әлмәттә очрашуда. Татарстаныбызның күренекле танылган шәхесләре тарафыннан уздырыла торган чара ниһаять бүген Азнакайда. Азнакайда дөрес сөйләм теле серләре белән бүлештеләр. Быел кар көттереп ятты. Халык сынамышлары буенча декабрь айында кар әз яуса, коры язга юрыйлар. 19 декабрь көнне ява башлаган кар уҗым игеннәргә дә бик кирәк иде. Шуңа да аны халык шөкранә кылып кабул итте. Ләкин күпләп яуган кар юлларны чистартучыларга эш арттыра. Әлмәтнең кардан ничек чистартылганын безнең төшерү төркеме карап кайтты. Бүген Әлмәт шәһәре һәм районы юллары 960 километрын тәшкил итә. Бу көннәрдә яуган кар белән көрәшкә Әлмәт юл идарәсенең барлык техникасы чыгарылган. Юллар белән генә эш бетми, эшчеләр тукталышларны онытмый. Җәмәгать транспорты килеп туктасын өчен тукталыш мәйданчыклары кардан чистартыла. Эшләнгән эшләр турында Әлмәт юл идарәсе компаниясе үзенең Instagram аккаунтында мәгълүмат биреп бара. Ләкин барысы шома гына түгел, техника һәм эшче куллар җитмәү сизелә. Шәһәрнең үзәк урамнары яхшы чистартылган. Әмма без хәзер монтажны урамында. Монда кешеләр тротуардан түгел, әнә шулай кәҗә сукмагыннан йөрергә мәҗбүр. Корлар ява башлагач, авыррак булды йөрергә, чөнки монда техника да үтәлми. Җайсызрак инде. Эшкә бер 10 минут барганда, булай корлар яубаганда, хәзер 20-25 минутка сузыла. Узаграк барырга. Кешеләр күбрәк атлап үтсә, юллар таптала инде. Булай техника үтсә җиңелрәк була иншалла. Күрәсез үзегездә монда бата битәне йөреп булмый. Безнең яра җыяуында исәптә йөрүчеләр вообще йөри алмыйлар. Шуңа күрә монда яхшырак ясыймыз. Чистота, тазалание yaptı, görüyoruz. Все аккуратно. Спасибо. Дороги? Ну, так-то вроде в центральном месте чистится, а частный сектор нет. Вот Урсала, она у нас снегу завалена. Да. Әмма йорт яны территорияләре өчен идарәче компания җаваплы. Алар да быел көттергән карны вакытында чистартырга тырышалар. Ләкин бу ишек алдында калдырган машиналар аркасында авырлаша. Хуҗасына кирәксез машиналар кыш буена юл чистарту хезмәтләренә эшләрен җиренә җиткәреп башкара акмашаулый. Алсу Амирова, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев булып китте. Нефтче мәдәният сараенда узган очрашуда күтәрелгән төп тема әдәп, әхлак мәсьәләләре. Иң башта нефтче мәдәният сараенда җыелган тамашачылар алдында Нур мәктәбе укучылары чыгыш ясады. Аларны мәдрәсә шәкертләре алыштырып дәвам итте. Чараның төп өлешен ачып кунакларны Әлмәт районы һәм шәһәре мөхтәсибе Исмәгыйль Сунгатуллин сәламләде. Үзенең чыгышында милләтне, телебезне, гореф-гадәтләребезне саклап калуда нәкъ менә тәрбия мөһимлеген ассызыклады ул. Чакыруны кабул итеп килүче һәркемгә рәхмәт җиткерде. Кунакларга рәхмәт сүзләрен район башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков та тапшырды. Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыевның вәгазьләрен бер тапкыр булса да тыңлаган һәркем белә булыр. Әлеге шәхес җиргә үз эшләрен иманга кайтару өчен яратылган. Шуңа күрә аның вәгазьләрен тыңларга күп санлы халыкның килүе дә очраклы түгел. Җәлил хәзрәтнең һәр күренешкә, вазгыятькә аңлатмасы бар. Пәйгамбәрбез саллаллаһу сорау биргәннәр, әгәр кыямәт көне җитә дигән хәбәр килсә, нишлик дигән. Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйткән, менә иң әз генә вакыт калган бит инде. Мондан да кадерле вакыт юк, менә кыямәт җитә, бүтән юк, бүтән кешелек дөньясы бетә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйткән, әгәр бер үсентү төрткән вакытыгызда кыямәт көне җитә дигән хәбәр килсә, шул үсентене утыртып калырга тырышыгыз, сез аның дөньяда һәм ахирәттә әҗерен күрерсез диеп. Җәлил хәзрәт Фазлыев белән узган очрашуның төп темасы әдәп, әхлак тәрбиясе һәм вакыт төшенчәсе. Пәйгамбәрбез саллаллаһу әйтте, биш әйбер килгәнче, биш әйбернең кадерен бел. Иң беренче
Картлык килгәнче яшьлекнең кадерен бел, авыру килгәнче сәламәт вакытыңның кадерен бел. Мәшгульлек килгәнче буш вакытыңның кадерен бел. Ярлылык килгәнче бай вакытыңның кадерен бел. Һәм үлем килгәнче яшәүеңнең кадерен бел дип. Менә моның өчесе вакыт белән бәйләнгән. Татарстан Республикасы баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев тамаша залында утырган дин әһелләре укытучыларга үзенең нәсихәтләрен җиткерде. Киләчәк буыны тәрбияләү иң саваплы эш һәм ул узакламый җимешләрен бирәчәк диде ул. Татарстанның баш казые белән булган очрашудан иң әһәмиятле фикерләрне ислам нуры тапшыруында карап беләчәксез. Безнең белән калыгыз. Рәдифә Нугманова, Энҗе Хәсән Шина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ознакай шәһәр мәдәният йортында оешма җитәкчеләре район активы өчен үзенчәлекле мастер-класс узды. Татарстан президенты каршындагы татар телен үстерү һәм саклау мәсьәләләре комиссиясе проекты нигезендә Казан дәүләт мәдәният институты белгечләре дөрес сөйләм теленә һәм чыгыш ясау осталыкларына, сәхнә культурасына өйрәттеләр. Татарстаныбызның күренекле танылган шәхесләре тарафыннан уздырыла торган чара ниһаять бүген Азнакайда. Мондый осталык дәресләрен инде без 40-нчы районда уздырабыз дип белдерделәр алар. Басмаларда торам. Аккан суга карыйм. Елга булып вакытларга. Төнге күккә карыйм. Йолдызларны саныйм. Ялгыз айдай гомерләргә. Тел байлыгы күңел байлыгы гына түгел, халкыбыз байлыгы. Татар телен саклау һәм үстерүгә багышланган осталык дәресләрен Казан дәүләт мәдәният институты белгечләре үткәрде. Әлеге дәресләр Татарстан президенты каршында татар телен саклау комиссиясе проекты нигезендә алып барыла. Безнең җәмгыятебез, безнең җитәкчеләребез инде уйлап йөргән фикер. Без инде өлгергәнбез, җәмгыять өлгергән. Менә шушы юнәлештә эшләргә җирлек туган һәм сәбәбе дә туган. Мин уйлыйм, башланып китүе яхшы, дәвамлы булсын дип телик проектка, озын гомерле булсын, чыннан да ярдәмле булсын, аннан соң файдасы булсын, тагын курслар булсын. Бу бит безнең өчен шатлыклы нәрсә булыр, шулай бит. Осталык дәресләре татар телендә дөрес мәгънәле итеп фикереңне җиткерә белергә, аралашырга өйрәтте. Шул ук вакытта сөйләм телендәге кимчелекләр, чыгыш ясаганда үз-үзеңне тоту, ничек итеп уңай гына киеренкелектән чыгу алымнарына тукталдылар. Микрофон тутасы бар, кәгазь тутасы бар язылган текст белән, ләкин ул дирелди. Менә ул дирелдәмәсе өчен шушы күнегүне сезгә тәкъдим итәбез. Кулларны алга суздык. Әлеге проект кысаларында үткән бу мастер-класс катнашучылар өчен аеруча файдалы мәгълүматлар бирде. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Ә хәзер кыска вакытлы реклама бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Статус республиканского он получил, наверное, с 3-го раза, потому что и Челны присоединились. Декоратив сәнгатьнең чын шедеврлары йөрәктән йөрәккә проектында. Они выражены не как обычно, как мы видим, а как автор чувствовал. Актүбә бистәсе балалары калабызда кунакта. Шашки-шахматы – это для возраста, пенсионного возраста, это мышление. Василий Самойлов истәлегенә шахмат һәм шашка буенча яңа ел турниры. Реклама тиз узачак, безнең белән калыгыз. Күңел җылысы оста куллар иҗади фантазия һәм нәтиҗә буларак декоратив гамәли сәнгатьнең чын шедеврлары. Өлкән яшьтәге кешеләрнең сәламәтлеге үзенчәлекләре булган йөрәктән йөрәккә дигән конкурсның асылы нәкъ менә шуның белән бәйле. Поздравляем вас, вы молодцы, фото на память. С новогодним шариком. Биргә килгән кешеләрнең барысы да мөмкинлекләре чикләнгән кешеләр. Ел дәвамында алар картиналар яза, декоратив композицияләр һәм эшләнмәләр иҗат итә. Шулай итеп, күркәм гадәткә кергән бәйгегә алар алдан әзерләнә. Катнашучылар чыннан да үз талантлары белән генә бүлешми. Алар күңелләренең бер өлеше һәм моторлыкның уңай энергиясын тирәлеккә тарата. Оста куллар белән ясалган бәйге эшләренә карагач, нәкъ менә шул җылылыкны тоясың. Это благородное, это очень нужное для нас всех мероприятие. Спасибо большое, Марина.
Оештыручы хәйрияче Марина Власова. Аның мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен йөрәктән йөрәккә проекты 9 ел гамәлдә. Статус республиканского он получил, наверное, с 3-го. Республика статусын ул 3-нче тапкырдан алды, чөнки Ярчаллы да Түбән Камада кушылды. Гомумән бу чараны инвалидларны тернәкләндерү үзәгендә үткәрү уңайлы. Бирегә кешеләр дәваланырга килә дә үзәк белгечләре аларны эшкә җәлеп итә. Специалисты центра вовлекают в работу. Быел конкурс 42 катнашучыны берләштерде. Кул эшләре күпкә күбрәк, 100гә якын. Күпләр аларны ветеран үзәгенең арт-терапия түгәрәгендә эшләгән. Сәламәтлек үзенчәлекләре булган кешеләр алар үзләренчә мондый эшләргә бик сакчыл карыйлар. Бу эшләр аларга кыенлыклар белән бирелә. Берничә ай, кемдер ел дәвамында әлеге чарага әзерләнә. Действительно стимулируемые таланты. Без чыннан да талантларны үстерүгә стимул бирәбез. Кешеләр сәламәтләнәләр. Бу максатка ирешелгән очрак. Шуны да билгеләп үтәсем килә. Быел күңеле белән иң яшь бабай катнашты. Аңа 95 яшь. Бездә 16 яшьтән алып 95 яшькә кадәр инвалидлар эш белән мәшгуль. Бу бик шәп. Это тоже классно. Барлык катнашучылар да яңа ел бүләкләре алды. Игелек кылу аның иясен дә, кабул итүчесен дә һәр вакыт бәхетлерәк итә. Бу бәхәссез, азнакайда да мөмкинлеге чикле балалар өчен яңа ел алды очрашуы үткәрелде. Сый хөрмәт, күңелле музыка, матур җырлар катнашучыларга бәйрәм кәефе өстәде. Тулырак азнакайдагы хәбәрчеләребез сюжетында. Бәхет үзе килер сине эзләр. Шәһәрнең Акчишмә кафесында физик мөмкинлекләре чикле булганнар өчен яңа ел табыны әзерләнде. Районда башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча орынбасары Дамир Гыйләҗев җылы сүзләрен җиткереп, оештыручыларга рәхмәт әйтте. Чынлыкта бәхет нәрсә ул? Бәхет ул менә шушы дөньяда килү, безнең әтиләр тарафыннан безне дөньяга китерү. Менә шушы дөньяда яшәү. Үзеңне шушы дөньяда бар икәнен тану. Кырымда әтиянин булу. Алар бөтенесе дә бәхеткә керәләр балалар. Чараны оештыручыларның берсе даими хәйрия эшләре белән шөгыльләнүче Ләйлә Кәрәмова. Ул бүгенге кичәнең алып баручысы да булды. Бәйрәмгә Чаллы шәһәрендә яшәүче иганәче эшмәкәр Айрат Гайфетдинов та чакырылы иде. Лейла Карамова безгә килгән санаторийга концерт куйган инде. Шунда мин белештем, инде аның планнары, монда инвалид балаларга өстәл әзерләү. Шуңа килеп булыштым инде мин. Бәйрәмдә катнашучылар балаларның әниләре мондый хөрмәт күрсәтүләре өчен рәхмәтле булуларын белдерделәр. Bizim балаларны калдырмыйлар инде. Шунысына рәхмәт бик зур. Бер җиргә дә чакырмыйча калмыйлар. Бер көнне булды музейда елка, анда чакырдылар, анда Чаллыдан килделәр благотворительләр. Музейда балаларга эксклюзивный комната ачалар, шунда оештырган благотворительләр килде, 2 көн булдылар анда. Балалар булды 15 бала. Аннары кафе «Паприка» чакырды балаларны благотворительный вечерга. Аларга бик зур рәхмәт. Кафе «Пятница» чакырды. Анда мастер-класс булды балаларга, пицца ясадылар, балалар чәй эчеп. Бик күңелләре булып кайткан инде, рәхмәт аларга. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакытта Луч Әлмәт телекомпаниясе. Яңа ел җитәргә санаулы көннәр генә калып бара. Республикабызда әле бер, әле икенче калада яңа ел чыршылары ачыла. Шул көннәрдә Норлатта да бәйрәм утларын кабыздылар. Әлбәттә инде бу күркәм гадәт буенча кызыклы программа белән үрелеп барды. Кала халкын һәм кунакларын район башлыгы урынбасары Ленар Маняпов сәламләде. Бәйрәмне Әлмәтнең җиңел канатлар урам театры артистлары ачып җибәрде. Бәйрәм башында алар балалар өчен пингвиннар тамашасы белән чыгыш ясады. Поляр әкият күрсәтте. Шәһәрнең бизәлеше дә таң калдырырлык. Татнефть компаниясе ярдәм белән быел Норлатлыларны мәйданда әкият чыршысы гына түгел, яңа ел мөгъҗизалары тулы тылсымлы дөньяга тиң декорацияләрдә каршы ала. Калабыз республиканың йөзек кашы, ул республика нефтчеләре башкаласы исемен горур йөртә. Һәм шул исемне аклар өчен күп кенә хезмәт сарыф ителә. Шуңа күрә безгә килгән кунакларга да күрсәтерлек урыннар бик хисап. Күптән түгел Актүбә бистәсе балалары калабызда булып, Әлмәт иҗтимагый үзәгенә сәяхәт кылдылар.
представлены скульптуры из его композиций. Шөпшарны икенчел шимал итеп куллану кабат эшкәртү сәнәгате үсешенә дә, табигатьне саклауга да лаеклы кертте. Бу хакта Актоба бистәсенең яшь буыны яхшы белә һәм Татнефть компаниясе нигез салган Яшел калкан проектын тормышка ашыруда оста файдалана. Актоба бистәсе балаларның Әлмәткә сәяхәте дә пластика икенче тормыш бәйгесендә җиңүләре өчен бүләк. Биредә балалар физика законнарына багышлаган экспонатларга гына түгел, танылган скульпторның күргәзмәсен дә карый алды. Чынлап гадәти булмаган күргәзмә белән танышканнан соң балалар музыка уен коралларының тарихын белә алды. Мне понравились скульптуры. Они выражены не как обычно, как мы видим, а как автор чувствовал. Мне очень понравилось, особенно комната с музыкальными инструментами. Я увлекаюсь историей, и это было интересно для меня. Мне понравился раздел с музыкой, там были прикольные инструменты, я их пощупал, поиграл на них. Экскурсияның иң кызыклы һәм мәгълүмати өлеше Альметрика интерактив фәнни танып белү үзәгендә. Анда кунаклар үзләре экспериментлар ясады, тәҗрибәләр үткәреп карады. Рәдифә Нугманова, Надежда Сауленко, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең ветеран хорына 40 яшь тулды. Ул районыбызда 1981 елда ветераннар советы барлыкка килгәннән соң 3 ел узгач оештырыла. 1992 елда хорга халык исеме бирелә һәм 5 ел саен үзләренең тырыш хезмәтләре, сүнмәс дәртләре белән раслап киләләр. Моннан тышта ветераннар хорының күп санлы район һәм республика бүләкләре бар. Биредә апа-абыйлар фикеренчә иң зур бүләк җәмгыятькә кирәк булу, тулы канлы тормыш белән яшәү. Хор репертуарында бүген 150-дән артык совет, рус, татар композиторлары, халык җырлары бар. Коллективны еш кына район һәм калабызда уздырылган чараларда ишек алды бәйрәмнәренә үзләре эшләп чыккан предприятиеләргә чакыралар. Яңа ел алдыннан ел сайын уздырылучы тантана яшь футболчыларга багышлау узды. Яшь спортчыларның, булачак йолдызларның нинди максатлары бар икәнен безнең төшерү төркеме белеп кайтты. Артык Әлмәтнең футбол буенча спорт мәктәбендә ел сайын яшь футболчыларга багышлау тантанасы уза. Бу елда искәрмә түгел, тылсымлы кыш бәйрәме алдыннан яшь спортчылар зур һәм тату футбол гаиләсенә керделәр. Антон Кузнецов 5 еллык тәҗрибәсе булган тренер. Хәзер ул яшь спортчылар белән шөгыльләнәчәк. Балалардан футбол йолдызлары җиңүче спортчылар үстерергә тели. Киләсе елда башка командалар белән уйнарбыз, Казанга ярышларга барырбыз ди. Главное, чтобы они старались. Балалар ширләмәсә, тырышса, бар да булачак. Футбол тәнне генә түгел, характерын да камилләштерә, үстерә ди Антон Кузнецов. Эльмир Назмеев тренерыннан риза, шуңа ул нәкъ шушы спортка бирергә булган. Беренче булырга, җиңергә, җиңелергә өйрәнергә, иң мөһиме сәламәт спортчан булсын. Яшь спортчы үзе дә канәгать, аңа чыннан да футбол кызык. 2 яшьтән ул футболны телевизордан карарга һәм туп тибергә ярата. Киләчәктә ул җиңүгә ирешергә һәм танылган футбол командасына эләгергә омтыла. Нигә иң теләгән хыялларны әйтмәскә? Спорт мәктәбендә узучы тантанада Кыш бабай да бар бит. Кыш бабай балаларга бүләкләр бирде һәм күңелле яңа ел биюен башкарды. Кыш бабай белән каршышак һәм тренерлар составы булачак йолдызларга зур уңышларга ирешергә һәм күбрәк голлар кертергә дигән теләкләр белдерделәр. Лина Хасаншин, Надежда Сауленко, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтнең шахмат клубында Василий Самойлов истәлегенә шахмат һәм шашка буенча яңа ел турниры узды. 70-кә якын катнашучы арасында профессионаллар да, һәвәскәрләр дә бар иде. Наши пенсионеры города и района. Очень приятно, что сегодня присутствуют гости у нас, Джалильнефть. И еще присоединились к этому активному движению ветераны, пенсионеры сельских поселений. Турнирда 11 оешмадан 70-тән артык кеше катнаша. Алар теләк буенча шахмат яки шашка уйнауда көч сынаша. Интеллектуаль уен нинди яшьтә дә файдалы ди оештыручылар. Шашки, шахматы – это для возраста, пенсионного возраста, это мышление. Шахмат, шашка, пенсия яше өчен фикерләү, нейронлы элемтәләр хәрәкәтен үстерү, алдагы адымны уйлау бары файда гына бирә. Усиливается мышление, расстановка ходов. Это же очень полезно для
пенсионеров. Агыз Галиев ирекле көрәш буенча спорт мастеры. Аңа шашка уйнау ошый беренче тапкыр балачакта әтисе белән уйнап караган. Бүген уллар, оныклар белән уйныйм ди. Интеллектуаль ярышларда бик теләп катнаша. Шахматы быстрее играю, шахматов действительно. Шахматка караганда тизрәк уйнала, озак уйларга һәм уйнарга кирәкми. Шашки лучше. Рәйсә Гафарова балачактан шахмат ярата. Уен аңа бик ошый. Бүген дә шахматта булган тәҗрибәсен бик теләп турнирларда күрсәтә. У меня вот двое внуков со старшим. Ике онук бар, 11 яшьлеге белән шахмат уйныйм, әкренләп аны өйрәттем, шөгыльләнә. Учила, он тоже занимается. Катнашучылар сүзләренчә, мондый чаралар тагын бер файдалы итеп вакыт үткәрергә мөмкинлек бирә ди. Лина Хәсәншина, Милена Валиева, Айдар Кәбиров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алсу Нуриева һәм монтаж операторы Олия Бәйрәмалова сезнең белән саубуллашабыз. Киләсе очрашларга кадәр.